Бүген Халыкара хатын-кызлар бәйрәме көнендә 55 ел элек Иске Мастак авылында шын ир-ат исемен йөртә алган йомшак күңелле милләттәшебез Нугаев Фәрит Якуб улы да дөньяга килгән. Шушы онытылмаслык гомер тантанасы белән чын күңелдән аны бар якыннары бергә җыелып, безнең тапшыру аркылы котлап китергә булганнар. Беренчеләрдән булып, аны ихлас йөрәктән бүгенге көндә хәрби хезмәтен Белгород шәһәрендә үтәп килүче улы Илнур котлап, дөрес тәрбия биргәне өчен рәхмәт сүзләре җиткерергә ашыга. Изге теләкләренә шулай ук яраткан тормыш иптәшегез Дания дә бик терәп кушыла. Газизәтием тумышы белән Иске Мастак авылыннан. Шушындагы мәктәпне тәмамлап, Пенза өлкәсенең Сосновоборск авылында урнашкан урман хуҗалыгы техникумына укырга керә. Мәктәптән ук актив булып, бар чараларда да катнашып, бары яхшы билгеләренә генә укыган газизыбыз белем алуны дәвам иткәндә дә сынатмый. Кулына дипломын алган яшь белгеч хезмәт юлын Карсун районы Вишкайма бистәсендә башлап җибәрә. Ләкин аны барыбер туган ягына тарта. Һәм соңрак ул Иске Кулатка урман хуҗалыгында, аннары колхозда лаеклы ялга чыкканчы хезмәт итә. Әмма әле дә ул тик тормый. Күптәннән хыялланган үзенең яраткан эше умартачылык белән шөгыльләнә. Тәмле, татлы экологик яктан ару булган бал җитештерә. Кадерле әтием, мин бала чактан ук ир кеше нинди булырга тиеш дигән төшенчәне сиңа карап аңлап үстем. Әйе, әтием, безнең бер кайчан да мохтаҗлар яныннан ярдәм кирәк булган кешеләр яныннан син кулыңны сузмыйча узмадың. Син бик мәрхәмәтле, игелекле кеше, эшне яратып башкара торган шәхес. Котлы булсын юбилеең. Озак еллар бәхеткә күмелеп гомер кичер. Мин сине нык яратам һәм хөрмәт итәм. Рәхмәт, әти, шундый булган өчен. Озак дипсен синең йөрәгең. Бигрәкләрдә нык һәм олы бит ул Газизәткәй синең кирәгең. Саулык телик. Ул бит иң зур байлык. Калганын үзең булдырдың. Шөкер Алла, нинди күркәм гаилә бу дөньяга әти тудырдың. Саулык исәнлеккә тулып, 100 яшьләргә кадәр яшәле. Элеккечә дәртле хәл эчендә яшеннәрдәй алда яшнәле. Фәритем белән бары 1 ел гына кушылган булсак та, ул бик акыллы, тәртипле, тырыш ир-ат икәнен тиз аңладым мин. Аның игътибарлы булуы мине гелҗәлеп итә. Ул балаларына да, миңа да вакыт таба. 55 ул артык күп яшь түгел. Киләчәктә бәхет шатлыкка күмелеп, матур гомер кичерергәле. Һәм тагын бик күп юбилейлар каршы алырга сиңа язсын. Синнән башка бер кемне дә ярата алмам инде. Кире урнаштым йөрәккә, җибәрә алмам инде. Йөрәгемнең түрләрендә урынны алдың яулап, һич бүтәнгә каратмыйсың, янымда минем һәр чак. Әкияттә булган кебек хис итәм мин үземне. Синең тылсымлы йөзеңнән ала алмыйм күземне. Тормыштан бәхет көтәмен, тик синең белән бергә. Йөрәгемдәге моңнарым агыла бөтен җиргә. Яратып яшәүләр рәхәт, яраткан кешең булса. Бар тирә-як чәчәк ата, сандугач килеп кунса. Сандугач булып килеп кердең син, язның алсу таңында. Синсез яшәп булмас инде, син бит минем янымда. Фәрит Якубович, теләгебез бер генә, бар хыялларда чынга ашсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен, рәхәтләнеп тыңлагыз. Söndürmi turmuş uşağın, ətim saklıysan kündə. Uçlarına bezini salıp, şılıttın salıqını tünüdə. Ətiyemi bəğrimi kullarını, sıypap nazla bu bəbiz. Uzun ömür, ak bəxtlər, sina xaman dilər biz. Ətiyemi bəğrimi kullarını, sıypap nazla bu bəbiz. Uzun ömür, ak bəxtlər, sina xaman dilər biz. Kullarından bilip bulsa
Turmuşның күп серләрен Шул куллар сөйеп үстергән Мәхәббәт җимешләрен Әтиеме бәгъреме кулларыңны Сыйпап назлап үбәбез Озын гомер, ак бәхетләр Сиңа һаман теләрбез Алтынга тиң кулларыңны Бassa да тирән эзләр Шул куллардан да назлырак Иркәләр безнеке менәр Әтиеме бәгъреме кулларыңны Сыйпап назлап үбәбез Озын гомер, ак бәхетләр Сиңа һаман теләрбез Әтиеме бәгъреме кулларыңны Сыйпап назлап үбәбез Озын гомер, ак бәхетләр Сиңа һаман теләрбез Озын гомер, ак бәхетләр Сиңа һаман теләрбез Озын гомер, ак бәхетләр Сиңа һаман теләрбез Фәрит Якуб улы Нугаевны антылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан бүген шулай ук бер туган якыннары Ульяновск шәһәреннән Зәйтүнә апа, тормыш иптәше Миниевхат котлыйлар. Аларның теләкләренә Ульяновск шәһәреннән племянницасы Гөлсинә, тормыш иптәше Ринат, балалары Артур, Сургут шәһәреннән Гөлфия, тормыш иптәше Рамил, балалары Данияр һәм Ралиночка да бик теләп кушылалар. Безнең яраткан абыебыз, энем, гомер күзләренең югары баскычына үрләп матур бәйрәм каршылый. Әле кайчан гына балачак еллары гүзәл Иске Мастяк авылында узды сыман. Олыгаеп барыбыз да үз гаиләләребезне курдык, яратып балалар үстердек. Кадерлебез тату гаилә булып, бүгенге көндә авылда матур гомер кичерәләр. Якыныбызның бер ягы бар. Ул кем ярдәм сораса да, шуңа киң күңеле белән булышырга ашкына. Нинди генә эшкә алынса да, барысы да хәленнән килә. Бүген бу истәлекле көн бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез һәм көчең бар хыялларың, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен дибез. Тормышың нык булсын, мал-муллыгы да тукталышсыз сезнең файдага булсын. Сезнең хезмәтегез һәм эшегез һәр вакыт нәтиҗәле булсын. Ә бәхет кошларыгыз бер кайчан да ташламасын дип телибез. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска һәм юк бар мәсьәләләргә, борчылуларга артык игътибар бирмәскә телибез. 55ләр тулды менә, җитештең олы булып, балаларыңны көчәсең якты шатлыкка тулып. Бел, кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез. Хатының белән кулын кулга тотынышып атлагыз. Олы картлыкка керергә хыял максат саклагыз. Синдәй акыл белән тулган ир-ат санаулы була. Бүген туган көннәреңдә җырыбыз бүләк була. 55 төрле төскә без буядык кәефләрне, ташладык бөтен уйларны, бәрдек бөтен эшләрне. Бүген бәйрәм, кадерлебез, каршы ала таң белән. Насыйп итсен якыныбыз яшәү тыныч җан белән. Ни телиек? Бар затың бар, тулы синең тормышың. Көтеп торсын алда сине бары якты уңышың. Йөрәгеңдә армый, талмый, бер туктамый эшләсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Рәхмәт онытмаган өчен туганлык хисләреңне. Утырып бер җыр тыңлале, онтып бар эшләреңне. Хөрмәтле Фәрит Якубович, якыннарыгыз, гаиләләре белән юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм алар сайлаган җырны бүләк итеп сезгә ирештерәбез. Хисләреңнең
ашыган чагы, йөрәк ялкыннары дөрләп, сүнмичә янар чагы. Алкышлар булсын әле дә, бокаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Алкышлар булсын әле дә, бокаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Язлар кебек шаулап ташып, ол гөлләргә күмелеп, безнең теләк гөлләр белән яшик бергә үрелеп. Алкышлар булсын әле дә, бокаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Зәңгәр күкнең кояшы сине балкытырмыш күгендә. Дуслар бүген тели сиңа 100 яшь гомер кимендә. Алкышлар булсын әле дә, бокаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Алкышлар булсын әле дә, бокаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк.